Чит телләрне өйрәнгән вакытта без күп очракта укытучыларыбыздан гаеп эзлибез, бәлкем безнең гаеп үзебездәдер. Үзебез теләгән телдә күбрәк фильмнар карасак, сүзләрен өйрәнсәк, без моңа тизрәк төшенер идек. Бүген без моның турында Булат Шәйми белән сөйләшербез. Ул инглиз теле укытучысы һәм блогер да әле. Булат Шәймиев саба егете, авылда туып үскән, инглиз теленә кызыксыну 8нче сыйныфта барлыкка килде ди ул. Инглиз телен камил белүче туганы белән аралашканнан соң, ул телгә тагын да ныграк тартылуын сизә башлый. Ул мине илһамландырды, чөнки ул төрле илләрдә эшләп, инглиз телен өйрәнеп, шулай итеп йөргән кеше һәм аның белән аралашканнан соң, инглиз телен өйрәнергә теләк тотты, чөнки инглиз теле халыкара тел булып санала инде хәзер. Һәм аны белсәң, сиңа күп җирләр ачыла, дөньяны күрә аласың. Һәм менә бу мине илһамландырды инде шундый мөмкинлек. Гомумән әйтәсем килә, яңа тел ул яңа дөнья. Яңа тел өйрәнгән саң үзең өчен яңа дөнья ачасың. Һәм башкача фикерлисең. Бер ел эчендә өйрәнеп чыктым дияргә була, теге менә башлангыч дәрәҗәдә дип әйтим соң инде, я именно уртача дәрәҗә булгандыр инде, бәлки бер елдан соң име. Аны үстерә бардым инде. Өйрәнгәндә авыллыкларга килгәндә аның бәлки әйтелешедер инде, чөнки язылганча укылмый кайчакта. Дусларының да күбесе инглиз телен белә икән. Күбесе шулай инглиз телен өйрәнгән, сөйләшәләр, һәм алар белән аралашабыз. Теге я татарча, я инглизчә сөйләшеп китәбез кайчак. Англиягә бармадым. Камилләштердем күбрәк өйдә, компьютер башында. Видеолар карап, фильмнар карап, субтитрлар белән аларны булыша. Һәм көндәлек аралаша идем интернетта кешеләр белән, онлайн, төрле илләрдән кешеләр белән аралаша идем, шул булышты миңа. Китеп, торып карарга теләгем бар. Укырга мәсәлән, анда әлегә яшәргә калмас идем бәлки. Менә торып карарга телим. Шуннан шулай. Булай Татарстан нык яктан керә. Әлегә бөтенләйгә китәргә теләк юк. Бүгенге көндә Булат Шәйми Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар бүлегендә белем ала. Ул хәтта үз методикасын уйлап тапкан инглиз телен татар теле аша укыта. Татар телендә тәрҗемәне бирәм. Кайчак татар теле аша укытканда аңлатуы җиңелрәк. Кайчакта менә заманнарны аңлатканда туры килә, безнең тәңгәл килә. Шулай ук әйтелешне язам татар теле хәрефләре белән, шулай ук башкорт хәрефләре белән. Башкортларда безнең сакалсы белән з бар, һәм инглизләрдә дә ул бар. Шул ике хәрефне башкортлардан алам, калган хәрефләрне татар хәрефләре белән язам. Һәм татар кешеләре өчен бу нык уңайлы. Миңа да кызык. Миңа кызык укытырга. Бирәктә улларны, чөнки алар белән кызык әңгәмәләр төзергә була, корырга була. Аларга үзләренә дә кызык, алар үзләренә ни өчен инглиз телен өйрәнергә кирәк икәнен беләләр. Һәм аларны өстәмә кызыксындыра кирәкми, балаларны укытканда тәртипне тоту авыррак бараз, мәсәлән, аларны мотивация бирү авыррак инде, кыенрак. Менә алар беләләр үзләренә ни өчен өйрәнергә кирәк икәнен. Булат бик актив текә татар малае, бар җирдә дә өлгерә ул. Социаль челтәрләрдә кызыклы видеолар куя, татар җырларына укулеле уен коралында каверлар яздыра. Кышкыра сирәк кенә, сагнуын сөйләп кенә, килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Минем тормыш девизым үз-үзеңә һәм башкаларга тугры бул. Кибеткә барганда, җәмәгать транспортына утырганда, театрда сөйгән ярыгызны сез теләсә кая очратырга мөмкинсез. Искә төшердең, рәхмәт. Һәм ул беренче күрү мизгелләре Эльвира Фазлыева башкаруындагы җырдагы кебек бер кайчан да онытылмаячак. Сирне ачынды, кая таныштыгыз?